Эфирда Шаян Шортс. Biz indi hazır. Син әзерме? Başlayız. Шаян ТВда зур вакыйга. Bizde яңа мультстудия açıldı. Biz хәзер мультфильмнарны үзебез җитештерәбез. Мин инде анда булдым һәм хәзер сезгә дә күрсәтәм. Дуслар, Шаян ТВда легендар момент. Шаян ТВ мультиклар ясый башлады. Киттек карыйк. Башлап җибәрик әле. Бу бик зур эш. Без аны эшләп чыгарга тиеш. Безнең балаларга, безнең киләчәгебезгә мультфильмнар кирәк. Һәм әлбәттә инде бу мультфильмлар безнең татар милләтен, татар тарихын, татар телен күтәрергә тиеш. Менә безнең үзебезнең Шаян ТВ каналы өчен бик зур адым бу. Һәм ышанычлы адым. Бүгенге көндә Шаян ТВ каналының нинди юнәлешләрдә генә эшләнә, иң зур юнәлеш ул анимацион сериал. Чөнки хәзерге балаларны тәрбияләр өчен анимация кирәк. Бүген Шаянның фокус группасы беренче эскизларны күрде. Киттек карыйк. Сәлем. Мультик ул нәрсә? Мультик ул иң яраткан каналында караган анимацион фильм кебек инде. Нинди мультикларны гомумән карыйсың? Беренче урын Три кота. Мәсәлән, мин Мишки, Три кота. Икенчесе миңа Маша и Медведь мультфильм Маши. Три кота, Зверополис. Маша и Медведь. Сказочный патруль булса, шуны карыйм. Хәзерге мультик сиңа ошадымы? Аның мәгънәсе нәрсәдә? Миңа бик ошады әлеге мультфильм. Аның идеясы бу ниндидер бөтенләй яңа формат, чөнки безнең белгәнемчә әле шундый авторский мультфильмнар юк иде. Шуңа күрә миңа бик ошады. Персонажлары да бик шәп һәм гомумән аның задумкасы үзенчәлекле миңа, минемчә. Казанда бию спорты буенча республика чемпионаты һәм беренчелеге узды. Син нәрсәдер бутыйсың. Бию ул спорт түгел. Ялгышасың, бию спорты да бар. Хәзер барысын да үзең күрерсең. Зур бию бәйрәменнән репортаж. Бүген монда Татарстанның иң шәп биючеләре җыелган. Без бию спорты буенча республика чемпионаты һәм беренчелегендә. Чемпионат бөек татар композиторы Нәҗип Җиһанов истәлегенә багышлана. Без аны татар симфоник музыкасына нигез салучы буларак беләбез. Быел аның тууына 115 ел. Бию ул гади генә хәрәкәтләр генә дип уйласагыз икән, ялгышасыз. Ул әле спортта. Танго, квик, ча-ча-ча, барлыгы 10 төрле бию. Катнашучылардан осталык кына түгел, энергия да таләп ителә. 5 елдан соң да 10 елдан соң бию спорты кеше гармоник ягыннан иң яхшы, иң зур ярдәмче булачак. Бүген көндә дә һәм киләчәктә дә шулай булачак. Алар ут кебек янып торалар. Ул күлмәкләр, ул прическалар, һәрбер хәрәкәтләре күз явын алырлык. Для меня танцевальный спорт – это прежде всего искусство, творчество и то, чему я готова посвятить всю свою жизнь. Катнашучылар сәләтләре һәм осталыклары белән таң калдыра. Биемичә һич түзеп булмый. Мин дә биеп карадым.
Әмүҗәтлек кенә түгел, ә матурлык икәнен дә аңладык. Сезнең белән Зилә. Хуш-хуш. Тукай оркестр ясалма интеллект. Тинчурин театрында беренче татар мира фильмын күрсәттеләр. Заманча форматтагы исемдә калганнарны Сәрбиназ күреп кайтты. Карыйбыз. Бүген без гадәти булмаган перформанс премьерасында. Монда Тукай, оркестр һәм хәтта ясалма фәхим. Бу Айдар Җабаров куелышындагы Казанга Тукай кайткан спектакленең приквелы, шигърият, музыка һәм технологияләрнең бер бөтен булуын карыйбыз. Бүген Тинчурин сәхнәсендә беренче тапкыр фильм. Бу идея каян килде? Бу идея безнең яраткан режиссерыбыз, Тинчурин театрының баш режиссеры Айдар Җабаров идеясы. Мен бу карчык арасында кадерсез артык бер бала булганлыктан, ул мине әлбәттә тәрбияләмәгән. Бу спектакль генә түгел, ә музыкаль мультимедиа перформансы. Фильм чыннан да ясалма фәхим ярдәмендә тутырылган. Күз алдыгызга китерәсезме? Бу тарих яшь Тукай, аның бала чагы һәм яшь шагыйрь җилкәсенә төшкән авырлыклар турында. Габдулла Тукайның шигырьләрен беләсезме? Әлбәттә беләбез. Интугантер, имматуртер. Бу премьерада ниләр көтәсең? Габдулла Тукай бөек шәхес кеше һәм аның турында премьерасы начар була алмый. Яшь балалар, аларны сез яратыгыз. Оның арасыннан бер кеше чыгып мине яшиктән алган. Экранда ясалма интеллект ярдәмендә тудырылган фильм бара. Габдулла Тукайның балачагы буенча, исемдә калганнар повесте буенча. Ә без инде шуны менә тамашачы алдында хәзер шушы мизгелдә тавышландырабыз. Гер жанда тумасам да мин бераз торган идем. Җирне әзмәстырмалап, чәчкән идем, урган идем. Хәзерге заман балалары өчен миңа калса Тукайның кайбер сүзләре, мәсәлән, ипигә ягып теге бал яккан дигән җирләре күз алларына китерә алмыйлардыр. Ләкин әлеге кино ярдәмендә балаларга миңа калса күз аллауы бик җиңел булыр. Тамаша барышында уйнаган оркестр перформансыны тагын да чынайтты. Биредә үткәннәр һәм бүгенге белән очрашып, Тукай яңаша яңарашалар. Ә хәзер әнә теге кечкенә малайның сюжеты. Арабызда иң нәни булса да Шортикның белмәгәне юк. Сәлам, мин Шортик. Сезгә миннән шәп яңалыклар. Казанда 8 февральгә кадәр Тау чаңгысы фестивале үтәчәк. Монда профессионаллар да, әлеге спортны яратучылар да Казан үзәгендә чаңгы һәм сноубордта текә таудан чуалачак. Бу бик шәп. Ә 14 февраль көнне бездә Шүрәле дип аталган шоу булачак. Ул гадәти генә шоу түгел, ә симфоник оркестр белән бергә оештырылган тамаша. 28 февральгә кадәр Гум сәүдә үзәгендә Гарри Поттер иле дип исемләнгән интерактив күргәзмә узачак. Монда Поттерянның 15тән артык героен күрергә мөмкин. Мастер-класслар да булачак. Бүгенгә шулар иде. Хуш-хуш! Бөтен яңалык трендлардан хәбәрдар буласың киләме? Алайса Шаян Шортсны карап, без синең белән бер цунамида. Бүгенгә бу безнең соңгы яңалыгыбыз иде. Лайкларыгызны кызганмагыз, дусларыгызга да күрсәтегез. Киләсе чыгарылышларда очрашырбыз әле. Сау булыгыз! Шаян ТВ.ру бу бит минем яраткан мультфильмнарым. Ул вертикаль видеолар карый. Берәр бәйге дә юк микән? Бәйге түгел, бәйгеләр, кастинглар, иң актуаль яңалыклар. Барысы да бер мәйданчыкта. Мин дә тизрәк компьютерга чабам. Тукта, Шаян ТВ.ру инде синең гаджетыңда.